Яңа уку йылын югары яркәйдәге 4нче урта мәктәп укучылары да, укытучылары да күтәренке кәеф белән каршылады. Биредә гадәти косметик ремонттан тыш, урындагы инициативаларына яклау программасы кысаларында мәктәпнең 29 тәрәзәсе яңага заманча евро тәрәзәгә алыштырылды. Әйтергә кирәк, белем учагы узган уку йылы нәтиҗәләре буенча район мәктәпләре арасында топ 5-кә керде. Монда әлбәттә мәктәп коллективының, укучыларның олимпиадаларда, төрле конкурсларда яхшы күрсәткечләргә ирешүе дип белдерде мәктәп директоры Светлана Хакимова шушы көннәрдә узган ата-аналар җыелышында. На конец учебного года обучалось 460 учащихся. В новом учебном году приступили к занятиям 496 обучающихся. С каждым годом в школе происходит новое открытие. Успешно реализуются программы «Точки роста», «Взлетай», а в этом году школа стала пилотной в открытии кадетского класса имени дважды Героя Советского Союза Мусы Гареева. Шара бүгенге көндә иң актуаль булган мәктәп иминлек территориясе темасы астында узды. Җыелышта балаларга интернет челтәренең зыяны хакында мәктәпнең психологы Гөлназ Муслухова, балаларның юлларда иминлеге турында юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе инспекторы Ленар Фахруллин сөйләде. Алар ата-аналарны балаларына карата игътибарлырак булырга чакырды. Җыелышта катнашучы район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин белем бирү учреждениесенең пандемия шартларында эшләүгә, педагогик коллективны вакцинацияләүгә, бердәм дәүләт имтиханы һәм башка көнүзәк мәсьәләләргә тукталды. 4-я школа, базовая школа, это опорная школа, школа, которая дает хороший результат, одна из лучших школ района, сильные преподаватели, сильная школа. Здесь весь район сдает единый государственный экзамен. Что мы сделали в этом году? Вашу школу мы осметили, провели госэкспертизу. Считаем, что на следующий год у нас есть все основания участвовать в конкурсе Министерства образования Республики Башкортостан на капитальный ремонт 4-й школы, которую мы уже давно хотим. Ремонт крыши мы хотим, окон, система отопления, водоснабжения. И будем включать именно в первую очередь эту школу. В этом году республика намерена вложить порядка 119 миллионов рублей на стоматологию и кабинеты, на ремонт. Будем ремонтировать ваш кабинет, вашу стоматологию, именно оборудовать в этой школе. Аннары җыелыш классларда дәвам итте. Айгөл Малаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.